Үзәк мәчет каршындагы мәдрәсәнең бер бүлмәсендә беренче курс шәкертләре 60-70 яшьлек әбиләр һәм апалар әнә шулай беренче сыйныфтагы сабыйлар сыман гарәп хәрефләрдән иҗекләр, иҗекләрдән сүзләр төзеп, изге Коръән укырга өйрәнсәләр, янәшәдәге бүлмәдә исә чыгарылыш курс шәкертләре имтихан тапшыралар. Беренче билет. Алдагы еллардан аермалы буларак быелгы чыгарылыш курста пенсионерлар гына түгел, байтагы әле эшләп йөрүчеләр. Вакытлары ничек кенә аз, укуы авыр булса да, ташлап китмәгәннәр, бар ихтияр көчен җыеп, һәр атна укырга килгәннәр. Авыр укырга, конечно, но тырыштык инде. Менә 3 ел içinde без Коръәнне укырга рәндек, Аллага шөкер. Килдек, менә үзебез случайно килеп тәләктек дигән шикелле. Фәрүзә апаның сеңлесе Рузинә гомер буе хисапчы булып эшләгән. Апасының сүзен тыңлап, әлеге курсларга килә. Беренче көннәрдә укып булмас кебек иде. Бер төшенгәч була икән ди. Ничектер каушынайдым, куркайдым. Шуның өчен әйтмәкелем, куркмагыз, кардәшләр, килегез, рәнәсез. Бик кеңелгә ягымлы, укытучылар да без чорнап алган шикелле, безне прямо үзебезнең семья шикелле. Быел икенче курсын тәмамлаучы Гөлфина апа Микиева да монда килгәнче кем әйтмешли Әлифне таяктан аера белмидем. Хәзер үзлегемнән Коръән укым дип сөенә. Минем балам мәрхүм булды. Шуның өчен мин анарга ебәрәм инде үземнең укуларымны. Уйлыйм, что ул анда кинәнеп тора кебек инде. Мен бик баламны ярата идем, шуның өчен инде миңа бик кирәк бу укулар. Дога кылам, кенетен үк дога кылам. Теңнә генә берсәк йоклап алсам гына, гел менә балам турында уйлыйм, идега белән мин аның белән аралашам. Моннан 18 ел элек әлеге курсларны Асия Памеликова өлкә татар автономия фәлән берлектә башлап җибәргән иде. Бүген инде ул укытып чыгарган ханымнар үзләре дә мәчетләрдә ислам нигезләрен, Коръән серләрен өйрәтәләр. Без үзебезнең татар телендә укытабыз. Безгә күбрәк тә дип әйтим инде, киләләр татарчаны авыр белүче шәкертләр киләләр. Алар безгә арабча да өйрәнеп китәләр, татарча да өйрәнеп китәләр. Әлеге курсларда дәресләр беренче көннән үк өлкә дини нәзарәте раслаган программа нигезендә алып барыла. Шуңа күрә имтиханнар барышында мөфтият вәкилләре һәм мәдрәсә мөгаллимнәре дә катнаша. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.